Азан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радиосының якшәмбе тапшылары дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар. Болгар татар язма шигъриятенә нигез салган 13-нче шагыйре Кылгалинең Кыйссаи Юсуф әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңларга тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы язучы Рафаэль Мустафин. Радио спектакльнең режиссеры Госман Ахмәтҗан. Рольләрне башкаралар: шагыйр, алып баручы Прозат Исәнбәт, Бала Юсуф, Фирая Акбар, Өлкән Юсуф, Илдус Ахмәтҗан, Зөләйха Алсу Гайнуллина, Якуб Шәүкәт Биктимер, Кайтфир Ирек Бахман, Дагыр Малик Рауил Шәрәфи, Теймус Айдар Хафиз, Уги кыз Рәмзия Закирҗан. Юсуфның абыйлары: Рәсим Салах, Илдар Хайруллин, Нариман Гарифулла, Мансур Ибраһимов, Юнус Сафиулла. Каравушлар: Дания Нурлы һәм артистка Мәсгудә Хайрулла. Музыка бизәлешендә Фуат Әбүбәкер җитәкчелегендәге инструменталь ансамбль катнашты. Каләмем, куәт бирсин хикмәт юлыннан барырга, гакыллы кулларның күңелен байтырга, Юсуф сәүче хәлен сөйләп аңлатырга, гақлым камил, сүзем нәфис булсын инде. Ул Юсуфка нинди хәлләр килгәнлеген, кардәшләр аңа ниләр кылганлыгын, Мısırda ул улуг патша булганлыгын сез тыңлагыз, көйгә салып әйтим инде. Моннан соңра хикмәт таба күчәчәкмен, Зөләйханың әхвәлләрен ачачакмын. Гөл һәм райхан, инҗе мәрҗән чәчәчәкмен. Мөэминнәргә файдалыдыр, белең. Газиз Юсуф тәмам 11 яшәр иде. Якуб сәүче итәгендә йоклар иде. Йоклаганда гаҗәп бер төш күрер иде. Төш мәгънәсен атасыннан сорар иде. Атайым, бер төш күрдем көпә-көндез. Нурлы кояш, тулган ай һәм 11 йолдыз, шул төшемдә сажда кылды миңа төптез. Я, әткәем, шул төшемне юрап бирче. Якуб шундук юрап бирде аның төшен. Булыр, угылым, бәхетле һәм көйле эшең. Хуҗабыздан ярдәм иңәр синең өчен. Олы хөрмәт вә бөеклек килер сиңа. Ләкин, угылым, аманаттыр.
Яхшы тыңла. Бу тишеңне бер кемгә дә мәгълүм кылма. Саклан кеше кинәсеннән. Шуны аңла. Кешеләргә шайтан дошман булып кала. Кирәкмәскә бу серләрең мәгълүм булса, кардәшләрең бу тишеңнең аслын белсә, көнчлектән ачулары әгәр килсә, нәтиҗәсе безгә яман булып кайтыр. Ул Якубның бар иде бер үги кызы. Ул ишеткән бу икенең ошбу сүзне. Сакла Хода эләкчедән үзең безне. Барып кардәшләренә шул әйткән инде. Кардәшегез Йосыф сәер бер төш күргән. Кояш, ай һәм 11 йолдыз аңа сәҗдә кылган. Атагыз бу төшкә изге юрау биргән. Үзем ишетеп тордым аның юраганын. Кардәшләре моны белгәч бик борчылды. Көнләүләре бар нәрсәдән өстен булды. Күңеленә һәммәсенең кайгы тулды. Бергәләшеп явыз ният корыр инде. Ул күргән төш әгәр раска килә калса, әгәр Йосыф зур падишаһ була калса, һәммәбез дә әгәр аңа хезмәт кылса, катыгарлык булып чыга бу эш безгә. Әти аны хәзер бездән артык сөя. Күрми торса, аның йөзен янып кия. Мирас бирсә, аңа бездән артык тия. 2 тапкыр артык бездән бирә аңа. Бу чын түгел. Бу ялган төш, харап эшләр. Берәр чара күрми булмас, и кардәшләр. Шуннан алар эшне булай киләделәр. Якуб сәүче чатырына юнәлделәр. Салам белән кирип, аңа инәлделәр. Бик шәфкатьле чырай белән торып инде. И атаем, безнең белән Йосыф кырга барсын. Безнең белән куй катында бергә йөрсен. Зихне артсын, күңелләре күтәрелсен. Кичен тагын хезмәтеңә кайтып җитәр. Төрле җирләр, агар сулар барып күрсен. Иреп яшел сахраларда чәчәк җыйсын. Күргәннәрен кайтып сезгә сөйләп бирсен. Ул сөйләсен, сез тыңлагыз аны әти. И улларым, кичә генә бер төш күрдем. Ул төшемдә 11 бәрән көтә идем. Бер бәрәнне шунда саклый алмый калдым. Уш кулымнан бүре тартып алды үзен. И атаем, Йосыфны без нык сакларбыз. Эме безне бүреләрдән алдырмабыз. Юк, балалар. Сез уйлаган бу эш булмас. Сезнең белән бер каяда Йосыф бармас. Мондый эшне күңелем һич кабул кылмас. Ул Йосыфсыз җаным тыңгы тапмас минем. Алар шуннан соң Йосыфны алдадылар. Атабыздан үзең барып син рөхсәт ал. Безнең белән бергәләп син сәйранга бар. Төрле кышлар сайрый янда, сахраларда. И атаем, рөхсәт итсәм, мин юнәлсәм, абыйларым белән бергә анда йөрсәм, сайран иткән урыннарын үзем күрсәм, кичен янә хезмәтеңә кайтыр идем. Якуб аңа шуннан соң да рөхсәт бирми. Биразга да аннан айрыласы килми. Йосыф исә күңел азган, тыңгы белми, муйнына сарылып ялварыр инде. И атаем, сөясең син мине беләм. Сөюеңне дәлиллисең нәрсә белән? Айрылмаса эшең сөям диюеңнән. Абыйларым белән бергә җибәр мине. Мескен Якуб бу чарага риза булды. Җибәрергә Йосыфны ул карар кылды. Җавап улын үбә кочып алды. Ничек сүзен үтерәйем? Ярый, балам, ярый.
Yusuf'ni alırsız ertegesiz. Yolda onu növbetleşip küterirsiz. Ona kadir hem hürmetler kursatırsız. Özü pak hem көңілі şad bulsun her şak. İkinci gün uzatırga Yakup çıktı. Minip bir tağlık başına yolga baktı. Gözlerinden bir toktavsız yaşlar aktı. Balasın juygan diyedey ingrer imdi. Şul şap tigiler Yusuf'ni küterdiler. Bir kalkılıkның artına ütkerdiler. Miskin Yakup qarab kaldı yığılap zar. Ondan şatırına ingrep kaytarayım di. Yusuf'ni bir tağ arqılı aşırdılar. Tağdan aşqaş etip jirge düşürdüler. Azıkların itke birip bitirdiler. Kun sabadan sonda tügerler imdi. Miskin Yusuf yanlarından jeyav kildi. Niyetleri yavuzlığın aşık bildi. Көңіліне түрлі шумлы ойлар келді. Икіленіп, халінің асылын сұрар имди. Абыйларым, қардашларым, үмітлерім, неге бұлай етесіз сіз, ғазизлерім? Алдақшы, сен бір ялған түш көргенсің. Атамыздан аны алдап юратқансың. Шул рәвішшәйін сиклі сен болғансың. Бүгін шуның жазасы бұ, сен біліп тұр. Birisine sıyınır, ansı kiri koğar. İkincisi şeşlerinden tartıp suğar. Butenleri ondan biter kılanırlar. Kıynar için yıgırıp kuar, tiberimdi. Abılarım, halim müşkül, көңілім zarlı. Min məzlumni gazap mihnet çılğab aldı. Ah, kızganış atamma Yakup məhrum kaldı. Mından arı meni qayda көрür indi. Mını işitip birisi tamam aşulandı. Bıçak tutup yanına oğanın vardı. Utirmekşi bulup Yusuf'a taşlandı. Mını görüp Yusuf kıh kılır indi. Bu ne tağın? Ey Yusuf, sen neden kıldın? Utkin bıçak kuruga mı sen şat buldun? Əligine yığılap ahzar kileydin. Bu külünün sırrın bizge anlatıp bir. Үйде шақта мен бір ойға келген едім. Сізнің хақта біраз шикке түшкен едім. Ondan qaytып бұл шигімні қойған едім. Қардашларым неге тейсін деген едім. Әгәр бұл үш шулай керек деп табылса, мені өтіріп мұрадығыз хасил болса, бұл тәнімді әгәр 100 000 жаным болса, әммәсінде сізге фида қылым шунда. Bu sözlerden Yahudanın canı küydü. Ayağı hisse kaynadı, bağırı yandı. Yaman işten көңілі qaytıb tövbe kıldı. Utirmağız siz Yusuf'nu kardeşlerim. Ya Yahuda, sözünü bizden nik tutmadın? Ne sebepten antımızını bulayımızdın? Yusuf'nu kızganıp şefkat kulun suzdın. Utirmağız siz Yusuf'nu, bilmem anı. Işılışını ey kardeşler nik kılasız? Atamızın qargışına tap bulasız. Şiksiz Tanrı rahmetinden ayrıldığız. Ul niyetten qaytıb eyde tövbe kılıyıp. Tik Yahuda onay tesir kıla almadı. Ügüt sözü bilen kirte koya almadı. Kullarından Yusuf'nu yola almadı. Şarasından buten bir yol izler indi. Ey kardeşler, Yusuf'nu siz utermeğiz. Kardeş kanın üstügüzge kutermeğiz. Hiç bulmasa bir kuyuğa siz taşlağız. Ul ya ular, ya yırakka uze gider. Bu fikirni alar barda mahkul kurdu. Hemmesi de bu şarağa riza buldu. Ul sahrada bir taşlandı kuyu buldu. Şul kuyuğa Yusuf'nu sürerler indi. Alar Yusuf'nun biline bağ taktılar. Yakup sevşi bağrına ut yaktılar.
шул кыйга төшерергә каст кылдылар. Йосыфның күлмәген салдырырлар инде. Үлсәм үләм, әмма миңа кәфен кирәк. Инде миңа кәфен булсын бу күлмәк. Булып алар суык күңел, каты йөрәк, шул күлмәген салдырырлар йыртып инде. Шул бау белән аны тартып китерделәр, Йосыфны шул тар кыйга төшерделәр, шәфкать итми йөзне читкә чөйерделәр, урак белән берсе бауны кисәр инде. Эй туганнар, җиттем инде соңгы чиккә. Юкмы сездә күңел шәфкать һич тә? Кояш, ай һәм 11 йолдыз тора күктә. Әнә шулар ярдәмчеләр булсын сиңа. Шуннан берсе бөтен сахрага акыртып, бер бәрәнне бугазлады барып тотып, күлмәгенә шул бәрәннең канын сөртеп, һәммәсе дә шаулап көлеп китте кайтып. Miskin Якуб юлдан бер дә күзен алмый. Йосыфтан айрылу уты бәгырен талый. Угланнары киткән якка һаман карый. Моңаеп ул йыглый утыра инде. Угланнары йыгларга дип сүз куйдылар. Якынлашкач өйгә бик нык ахырдылар. Кызганыч Йосыф, мискин харап булды. Йосыфны алдырдык бит. Алдырдык шул. Якубның моны ишеткәч акылы шашты. Бер кычкырып, һушсызланып авып төште. Моны күреп угланнары кайгырышты. Үкенеч, хата кылдык туганнарым. Үтеп китте ул төн, тагын иртә булды. Мискин Якуб шунда гына аңга килде. Угланнарын чакырып ул сорау бирде. Кайда минем Йосыфым? Нигә юк ул? Без сахрада киек казлар баккан идек. Барыбыз да берәр укны аткан идек. Шул укларны алырга дип киткән идек. Әйберләрне саклап Йосыф калган иде. Без килгәнче кире аңа каза килгән. Ул җирдә бер явыз бүре йөри икән. Шул бүре Йосыфка явыз һөҗүм иткән. Ул ашаган Йосыфыңны әткәй сине. И балалар, әгәр шулай булган булса, бүре аны ашап һәлак кылган булса, агъзасыннан берәр нәрсә калган булса, китерегез хәзер миңа шуны табып. Я атабыз, күп тырыштык, күп карадык. Уны без дә эзләп кайларга бармадык. Агъзасыннан бер нәрсә дә таба алмадык. Бары шушы күлмәк кенә калган менә. Куйныннан берсе канлы күлмәк алды. Шуны Якубның алдына китереп салды һәм күрсәтте аңа күлмәктәге канны. Якуб тагын хуштан язып авар инде.
Mısırda bir ılık savdagar var idi. Ana Malik ibni Dagir diler idi. Dagir oğlu bir gün sefer çıkıp gitti. Kangan ilindagi gıyat kıyısına gitti. Ol bu avla korunlarını bik uşattı. Şunda toktap diyelerden yük buşattı. Kıllarının ikevine bir söz attı. Şol kuyudan barıp ana su alığız. Kıllar ise tarttı bağını ikev kışke. Gaziz Yusuf bağğa yapışıp çıktı üske. Yüzü yaktırak tulgan ay yaktısından. Malik görüp yazmay kaldı şak huşundan. Bu şak Yusuf kardeşleri tavdaydı. Ol tirede karvan barın alar kurdu. Bik aşıgıp, kabalanıp, yıgırıp kildi. Bu kılımız bizden koşkan. Ol bizniki. Hey cemaat, nik didiniz bizden malga? Bu kılımız biz yuğunda koşup kalgan, yeşirini bu kıyga pusa algan. Kaytarıgızanı bizge hazır tiri. Karışmadı Malik, akıllı iridi. Kardeşlerine Yusuf'nu kiri birdi. Kardeşleri mındı halden fayda kurdu. Kul deyip ayda, satık ona eni bizni. Karvançılar, satabız bu kulni sizge. Bir şart bilen, iltigiz bik yirak jirge. U aldaqşı, ul urlavşı, ul qoşuşı, qoşup kilip bu kıyıga kirgenine. Ey oğlanlar, sözünüzünü anladım men. Hakikatte onu satıp alamın men. Gaybi bilen onu kabul kılamın men. Bahasını siz aytıgı şuna imdi. Lakin benim kulumda hiç altınım yok. Türlü tavar satıp alasım köp. Var 18 yarmak tenkem, bahası yok. Şol yarmak kabulsağız siz rizayım dey. Ey kardeşler, 18 yarmaklı alayık. Yusuf bilen bu sevdeni tamam kılayık. Hemme bizde bu bakaga riza bulayık. Jitmegenin bağışlarımız alayım dey. Malik Dagir ul Yusuf'a şunda aytdı. Bular seni kolubuz dip mine sattı. Bu dürüst mü? Kol buluğun senin hak mı? Sen dürüsün aşık itip sen ayt mine. Ayt Yusuf, Mağa Yusuf riza bulsin. Kol ikenin tilin bilen ikrar kılsın. Tugil disen udrabiz aşık bilsin. Yusuf miskin bu yanavdan korkup kaldı. Korkuğundan kulluğuna riza buldu. Min kıl, eyyi. Gözlerinden yaş ağıldı. Allah kılı, aldamadım min asılda.
Taymuz Mag'rib yerlarında podsho edi. Askarlari 100,000 irdan oshaydi. Mol mulkati shikdan chiqib toshaydi. G'ururlig'i yolg'iz qizi bo'lar edi. Ismi uning Zuleyxadir, Taymuz qizi. To'lg'an oyday balqiriydi uning yuzi. O'zi motor, bilinishga, tatlı so'zi, ijmoqdagi hur qizini ushar edi. Yaqub nishik Yusufni yaratgan bo'lsa, Yusuf uning itagida yotgan bo'lsa, Zuleyxa da shunday edi otasina. Balki tog'i ortiqroq da bo'lar edi. Аңа нәq 20 бақтан яушы келді. Her qaysisi altın taclar kiygan edi. Олар бик ko'p mol ham altın xosh kitirdi. Hammasi da Zuleyxani tilar edi. Yavshilarning har qaysisi zo'r bakdan edi. Zuleyxani xotinliqqa dimlar edi. Tik Zuleyxa otasina bulay dedi. Birib jibarati yavshilarni kiri. Zuleyxa bir kunni yuqlab yotar edi. Shunda Yusuf suratini ul tushda ko'rdi. Ko'ruv bilan shundoq ona g'oshiq bo'ldi. Yig'lay ul uyanib ketar edi. Tatlı yuqusidan biskin mahrum qoldi. Ay shekilli motor yuzi tamam suldi. Jitdi shunga oshamas ham ichmas bo'ldi. Kuni tuni gil Yusufni o'ylar edi. Shunday holda tag'in bir yil vaqt o'zdi. Yusuf suratini Zuleyxa yana ko'rdi. Surat ona o'git berib bulay dedi. Ya Zuleyxa, o'gitimni sen tut menim. Bil sen shuni, sen meniki, men seniki. Bular ko'rma mendan boshqa hech kimniki. Unutma bu ishqim nindi ekanlikni. Hech kimga da ko'ngling solma mendan o'zga. Zuleyxa bu so'z o'gitga rizo bo'ldi. Uyandi da yoq-yog'ina ko'zin soldi. Surat ona bir yerda da ko'rinmadi. Shuluq saat ul hushindan yozar edi. Ota kishi buni ko'rib qoldi hayron. G'ishiq sabab ekanligini bildi ondan. Shifoxonada qildirdi turli darmon. Aqli qaytmas, davo foyda etmas edi. Aqli ketdi, yotsa ko'zin yo'qo olmay, ketirsalar rizqni da hech qobolmay, kishi bilan shilashirlik kishi qolmay, tabiblar hech menga davo topmas edi. 5-yil suratni ul yana ko'rdi. Bik niq og'lab ong'arga ul so'rov berdi. Aytchi, kimsin? Turgan yerin qayda sening? Bor narsadan endi mahrum qilding meni. Yusuf aytdi. Ya Zuleyxa, ayting shuni. Men Misrning hukmdori, bilsin buni. Misrga keltilar bo'lsang agar meni, tabarsın sen meni shiksiz shunda imdi. Zuleyxa buni eshitgach sikirib turdi. Halni anglab, zehnin ham g'oqilin jiydi. Otasina bu turida xabar qildi.
Тілегенім Мисыр хükümdarı минем. Мені Мисыр хükümdarı алсын инди. Кайчан Таймус мындай хәлне анык білді, язу язып Мисырга илче күндерде. Язуында ахвалны аңа білдірді. Bir kızım var. Ул тик сине якын күрә. Мин кызымны хакыйкаттыр сиңа бирәм. Мен җәгә мәһәр җиһаз тияттырам. Мен кашырга затлы ефәк йөкләттірем. Алтын, көмеш тә күп булыр ул йөкләрдә. Ул чак Мисыр хөкемдары Кытфир иде. Таймус илчеләре аңа хатын бирде. Кытфир укып ул язуны риза булды, җавап язып җибәрде ул илче имди. Ул Кытфирның илчеләре килү белән, Таймус аның җавап хатын алу белән, җавабының ниндилеген белү белән, Зөләйханы ул Мисырга юллар инди. Зөләйханың торган җире Мәгъриб иле. Ерак, озын ул Мисырга бару юлы. Атлы кеше үтсә аны көне төне, ай ярымда барып җитәр диләр инди. Мең дия һәм мең кашырга йөкләтеп, мең кул белән мең караваш атландырып, Зөләйха Мисырга шулай килеп керде. Сарайда ул бер тәхет курдырыр инди. Шул сәгатьтә бәкләр белән Кытфир килде. Бәкләр чыгып китте, Кытфир ялгыз калды. Зөләйха аны күрүгә хайран булды. Бу ниндир? Нигә дип ул монда калды? Каравашлар Зөләйхага җавап бирде. Бу ир Мисыр хөкемдары Кытфир була. Хакыйкатьтә синең ирең шушы була. Әдәпсезлек күрсәтмә син, зинһар инде. Моны ишеткәч Зөләйха тәмам шашты. Уштан язып тәхетеннән авып төште. Каравашлар һәммәсе дә кайгырышты. Кытфир исә бер нәрсә аңламас булды. Мондый түгел иде минем төшкә кергән. Лаек түгел бу ир миңа ачык күрәм. Охшашы юк моның һич тә аның белән. Гакылы, күркәның мондый түгел иде. Тулган айдай балкырыданың йөзе. Бал шикәрдән татлы иданың сүзе. Рәхәт табайды хәсрәт чиккән кеше. Ансыз бөтен дөнья ямсыз, нурсыз миңа. Шылгап алды Зөләйханы каравашлар. Җылы сүзләр белән бирде үгет аңар. Хуҗабикә, сабыр кыл син. Сабыр дәва. Сабыр белән мурад хасил булыр алда.
Аннан соңра нәқ 7 ел тағын үтті. Хәлләр киште, бик күп айлар килеп китте. Ахыры Юсуф Мысырга да килеп җитте. Мысырда ул кол ителеп сатылыр инде. Көндәүчеләр базар буйлап әйләнделәр. Кол сатыла, кол сатыла. Кол сатыла, кол сатыла. Güzel yüzündən pərdəsin күтәрделәр. Yüz nurları kün yaktısın kaplar indi. Bir kişi de onu satıp almadı. Baha birip ona yakın kile almadı. Mısır malı ona baha bula almadı. Cihan malı onun için gitmez indi. Bunu bilip Qitfir şunday emir verdi. Ey xadimler! Saray altı meydanın bizegiz. Dağir olan yanına ul ündeb aldı. Kulun kitir, biz de kurik dağir melik. Qayşan Yusuf şul maydanda payda buldu. Nuru bilen bütün saray işi tuldu. Züleyxa da onu görüp hayran kaldı. Kuru bilen huşsuz bulup düşer indi. Көңілімнің тілегі ол. Білігіз сіз. Менім үшін аны сатып алғыз сіз. Барлық малым шуңар фида қылғыз сіз. Ненді бәхәс раса да білігіз сіз. Дағир мәлик, мина аны сатығыз сіз. Інжі мәржан, жауһар, яқут алығыз сіз. Ненді бәхә тиеш, иғлан қылығыз сіз. Шын бәхәсін білдіргіз ашық етіп. Qitfir ғазиз, өлшеуіне алтын салсын. Ауырлығы аның Юсуф қадар болсын. Қой өлшеуге тағын малының көп түрлісін, әр бір түрі улан қадар тартсын аның. Qitfir мұны іштеп хайран қалды. Күркәм yüzüne Yusuf'ның көзін салды. Қайдан келсін сатлық қылғамын деп аға? Сонап көрсәт, hünərlərin onun миңа. Біріншіден, бұйы зифа, сылу үзі. Икіншіден, күреклі һәм нұрлы үзі. Үшіншіден, тілі бик саф, туғры сөзі, тамам камил білер 72 тілні. Dördüncüden, kişilikli hem şefkatli. Beşinciden, alıp batırday yürekli. Altıncıdan, bik kuplerden ul kuvvetli. Kış kuvveti artık onun 40 irden. Yedinciden, dine bütün, diyanetli. Sekizinci, hıyanetsiz, emanetli. Dokuzuncu, hulku, güzel, tili tatlı. Onuncudan, peygamberler nesilinden. Qitfir şunduk mındı şartqa riza buldu. Şuluq saat hazinəgə üzü bardı. Ülşəvgə olnaq 500 bin altın koydu. Barlıq altın Yusuf kadar tartmaz indi. Ülşəvgə ol tağın altın istəb koydu. Aları da Yusuf'tan көп jingil buldu. Hazinede altın kümüş hiç kalmadı. Bütünüsü Yusuf şaklı tartmaz indi. Cifek atlas, misik gamber barın koydu. Gavher yakut, inci mercan yiyip saldı. Bu bahadan Qitfir tamam haciz buldu. Cümle malı Yusuf kadar tartmaz indi. Мәлик дағир,
Сәүдә былай барып шықмас. Алыш биреш шартлы түгел болып бітмәс. Бу баһага бүтін дүния малы жетмәс. Жетмәгәнен миңа бүләк итеп бирсин. Кытфир ғазиз, бу шартқа мин риза булам. Бу бәһәгә җиткән кадәр түләү алам. Җитмәгәнен инде сиңа бүләк кылам. Бу угланны рәхмәт әйтеп сиңа бирәм. Я Зөләйха, хөрмәт кылсын бу угланга. Һәр вакытта күрсәт аңа лайык кадер. Тырыш миннән артык аны олыларга. Йосыф безнең үз улыбыз булсын хәзер. Шул вакыттан 7 еллап гомер узды. Зөләйханың гыйшкы көннән көнгә арта барды. Йокысыннан мәхрүм калды, йөзе сулды, ашау-эчү кайгысында белмәс инде. Берәр вакыт тамырыннан кан алдырса, тамырына пәке белән табиб сызса, шул чагында каны агып җиргә тамса, җирдә Йосыф исме язылыр инде. Кай чагында күккә аның күзе төшсә, күк йөзендә йолдызларны күрер исе, хәтеренә әгәр шунда Йосыф килсә, йолдызлар да Йосыф исмен әйтер инде. Мисырда яшәүче кайсы хатын-кызлар ишетеп бу хәлне бергә җыелыштылар. Зөләйханың хәлен сөйләп көлештеләр. Белдегезме Зөләйханың әхвәлләрен? Мин ишеткәч хайран булдым, илаһым. Үз кылына үзе гашыйк булган имеш. Кайчан бу хәл Зөләйхага ишетелде. Бик зур мәҗлес җыярга ул карар бирде. Мәҗлесенә аның 400 хатын килде. Баршасы да кирип түргә узар инде. Йосыфны ул бик зиннәтләп киендерде, чәчләрен үз кулы белән тарап үрде, кулына зур кызыл алтын табак бирде. Йосыф аны шул мәҗлескә илтәр инде. Хатыннарны көрсиләргә утырттылар. Берәр пычак һәм әфлисун тоттырдылар. Әфлисунны турагыз дип боердылар. Нәкъ шул вакыт Йосыф килеп керер инде. Йосыф таба борылып бер карадылар. Гүзәллеген күреп аның таң калдылар. Һәммәсе дә күз ала алмый карап аңар. Әфлисун дип бармакларын кисәр инде. Кара сине. Валлаһи бу адәм түгел. Моның ише кыл булуы мөмкин түгел. Моны күреп, ничек шашмый түссен күңел? Һич шиксез ул фәрештәдер. И кунаклар. Инде сез дә күрдегезме? Йөзем нидән сулганлыгын белдегезме? Бер күрүдә кулыгызны кистегезме? Ә мин кисәм йөрәгемне көндә шулай. Нәкъ 7 ел инде аны мин күргәнгә. Гыйшкым аңа көчәядер көннән көнгә. Гашиз булдым.
Шара тапмыйм шундый хәлгә. Димәк, сабрым сезнекеннән артык инде. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Болгар шагыйре Кол Галинең Кыйссаи Юсуф әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Инсценировка авторы язучы Рафаил Мустафин, радио тамаша режиссеры Госман Әхмәтҗан. Рольләрне башкардылар. Шагыйрь, алып баручы Прозат Исәнбәт, Бала Юсуф, Фирая Акбар, Өлкән Юсуф, Илдус Әхмәтҗан, Зөләйха, Алсу Гайнуллина, Якуб, Шәүкәт Биктимер, Кайтфир, Ирек Бахман, Дагир Малик, Рауил Шәрәфи, Теймус, Айдар Хафиз, Уги кыз, Рәмзия Закирҗан. Юсуфның абыйлары Рәсим Сәлах, Илдар Хайруллин, Нариман Гарифулла, Мансур Ибраһимов, Юнус Сафиулла. Каравушлар Дания Нурлы һәм артистка Мәсгуда Хайрулла. Музыка бизәлешендә Фуат Әбүбәкер җитәкчелегендәге инструменталь ансамбль катнашты. 1988 елда әзерләнгән бу радио тамашаның икенче өлешен бүген тиздән, ягъни Россия радиосының хәбәрләр чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта тыңлайсыз. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезнең игътибарга Болгар татар язма шигъриятенә нигез салган 13нче йөз шагыйре Кол Галинең Кыйссаи Юсуф әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы язучы Рафаил Мустафин. Радио спектакльнең режиссеры Госман Әхмәтҗан. Рольләрне башкаралар. Шагыйрь, алып баручы Прозат Исәнбәт, Бала Юсуф, Фирая Акбар, Өлкән Юсуф, Илдус Әхмәтҗан, Зөләйха, Алсу Гайнуллина, Якуб, Шәүкәт Биктимер, Кайтфир, Ирек Бахман, Дагир Малик, Рауил Шәрәфи, Теймус, Айдар Хафиз, Уги кыз, Рәмзия Закирҗан. Юсуфның абыйлары Рәсим Сәлах, Илдар Хайруллин, Нариман Гарифулла, Мансур Ибраһимов, Юнус Сафиулла. Каравушлар Дания Нурлы һәм артистка Мәсгуда Хайрулла. Музыка бизәлешендә Фуат Әбүбәкер җитәкчелегендәге инструменталь ансамбль катнашты. Көндәүчеләр базар буйлап әйләнделәр. Кол сатыла, кол сатыла. Кол сатыла, кол сатыла. Güzel йөзеннән пәрдәсен күтәрделәр. Йөз нурлары көн яктысын каплар имди. Бер кеше дә аны сатып ала алмады. Баһа биреп аңа якын килә алмады. Мисыр малы аңа баһа була алмады. Җиһан малы аның өчен җитмәс имди. Моны белеп, Кайтфир шундый әмер бирде. Эй, хадимнәр! Сарай алды мәйданын бизәгез. Дагир улан янына ул өндәп алды. Колың китер, без дә күрик, Дагир Мәлик. Кайчан Юсуф шул майданда пайда булды. Нуры белән бөтен сарай эче тулды. Зөләйха да аны күреп хайран калды. Күрү белән хушсыз булып төшәр имди. Күңелемнең теләге ул. Белегез сез, минем өчен аны сатып алгыз сез. Барлык малым шуңар фида кылгыз сез.
Нинди бәхәс раса да билгесез. Дәгыйр Мәлик, миңа аны сатығыз сіз. Інжі мәржан, жауһар, яқут алығыз сіз. Нинди бәхә тиеш, иғлан қылығыз сіз. Шын бәхәсін білдіргіз ашық етіп. Қитфир ғазиз, өлшеуіне алтын салсын. Ауырлығы аның Юсуф қадар болсын. Қой өлшеуге тағын малының көп түрлісін, әр бір түрі улан қадар тартсын аның. Қитфир мұны іштеп хайран қалды. Көркәм yüzіне Юсуфның көзін салды. Қайдан келсін сатлық қылғамынды бәға? Сонап көрсәт, hünәрлерін оның миңа. Біріншіден, бұйы зифа, сұлу өзі. Екіншіден, күреклі һәм нұрлы yüzі. Үшіншіден, тілі бик саф, туғры сөзі, тамам камил білер 72 тілні. Дүртіншіден, кішіліклі һәм шафқатлы. Бешіншіден, алып батырдай юреклі. Алтыншыдан бик көплерден ул қуатлы. Күш қуаты артық аның 40 ирден. Жетіншіден, дini бүтін, диянетлі. Сегізінші хиянетсіз, әманетлі. 9-шы хұлқы güzel, тілі татлы. 10-шыдан, пейғамбарлар нәсіліннен. Қитфир шундук мындай шартқа риза болды. Шулук сағат хазинеге өзі барды. Өлшеуге ул нәқ 500 000 алтын қойды. Барлық алтын Юсуф қадар тартмас инди. Өлшеуге ул тағын алтын істеп қойды. Алары да Юсуфтан көп жеңіл болды. Хазинеде алтын күміш hiç қалмады. Бүтінісі Юсуф шақлы тартмас инди. Жифек атлас, мисік ғамбар барын қойды. Гауһар яқут, інжі мәржан үйіп салды. Бұ бағадан Қитфир тамам ғажиз болды. Жімлі малы Юсуф қадар тартмас инди. Мәлик дағир, сәуде бұлай барып шықмас. Алыш біріш шартлы түгел болып бітмәс. Бұ бағаға bütün dünya malı жетмәс. Жетмәгенін миңа бүләк етіп берсін. Қитфир ғазиз, бұ шартқа мен риза болам. Бұ бағаға жеткен қадар түләу алам. Жетмәгенін енді сиңа бүләк қылам. Бұ оғланны рахмет әйтіп сиңа берем. Я Зüleyxa, хөрмәт қылсын бұ оғланға, әр вақытта көрсәт аңа лайық қадір. Тырыш миннән артық аны ұлыларға. Юсуф біздің өз ұлыбыз болсын қазір. Шул вақыттан 7 yıllап ғұмыр узды. Зüleyxаның ғишқы күннен күнге арта барды. Йоқысынан мәхрум қалды, yüzі солды, ашау ішу қайғысында білмәс инди. Бірер вақыт тамырынан қан алдырса, тамырына пәкі білән тәбип сызса, шул шағында қаны ағып жерге тамса, жерде Юсуф исме yazılır инди. Қай шағында көкке аның көзе түшсе,
көк yüzünde yıldızlarını көрер ise, хәтеренә әгәр шунда Юсуф килсә, йолдызлар да Юсуф исмен әйтер инде. Мисырда яшәүче кайсы хатын-кызлар, ишетеп бу хәлне, бергә җыелыштылар. Зөләйханың хәлен сөйләп көлештеләр. Белдегезме Зөләйханың әхвәлләрен? Мин ишеткәч хайран булдым, илаһым. Үз кылына үзе гашыйк булган имеш. Кайчан бу хәл Зөләйхага ишетелде? Бик зур мәҗлес җыярга ул карар бирде. Мәҗлесенә аның 400 хатын килде. Барчасы да кирип түргә узар инде. Юсуфны ул бик зиннәтләп киендерде, чәчләрен үз кулы белән тарап үрде, кулына зур кызыл алтын табак бирде. Юсуф аны шул мәҗлескә илтәр инде. Хатыннарны көрсиләргә утырттылар. Берәр пычак һәм әфлисун тоттырдылар. Әфлисунны турагыз дип боердылар. Нәк шул вакыт Юсуф килеп керер инде. Юсуф таба борылып бер карадылар. Гүзәллеген күреп аның таң калдылар. Һәммәсе дә күз ала алмый карап аңар. Әфлисун дип бармакларын кисәр инде. Кара сине. Валлаһи бу адәм түгел. Моның ише кыл булуы мөмкин түгел. Моны күреп, ничек шашмый түссен күңел? Һич шиксез ул фәрештәдер. Кунаклар. Инде сез дә күрдегезме? Йөзем нидән сулганлыгын белдегезме? Бер күрүдә кулыгызны кистегезме? Ә мин кисәм йөрәгемне көндә шулай. Нәкъ 7 ел инде аны мин күргәнгә. Гышкым аңа көчәядер көннән-көнгә. Гәҗиз булдым. Чара тапмыйм шундый хәлгә. Димәк, сабрым сезнекеннән артык инде. Шулай итеп, хуҗабикә кәефләнде. Хәле ләкин аның бик нык зәгыйфләнде. Бер көн Газиз бик кызганып сорау бирде. Рәнҗең нидән? Ни телисең, я Зөләйха? Газизем, төзүчеләр монда килсен. Миңа лаек сарай алар бина кылсын. Сарай иши гаҗәп нәкышләнгән булсын. Төрле сулар анда агып торсын инде. Кыйтфир шундук бу турыда әмер бирде. Төзүчеләр, нәкышчеләр бар да килде. Бизәкле һәм матур сарай бина кылды. Һәр бер оста бик тырышып эшләр инде. Зөләйха инҗе мәрҗәнләп чәчен үрде. Инҗе мәрҗән аны гаҗәп зиннәтләде. Бизәнеп ул шул сарайга килеп керде. 100 нурыннан сарай эче балкыр инде. Әмер бирде һәм Юсуфны өндәделәр. Сине хатын чакырадыр, янына кер. Чакырырга безгә Газиз үзе кушты. Көтмәгәндә аны шулай алдадылар.
Әйдә, Йосыф, кір, қорықма. Син шәфқатлы, хылқың яхшы, йөзең яқты, сүзең татлы. Бу сарайны төзеттем, синең сыйфатлы. Күңелемдә ут, миңа да бер күз сал инде. Әйе, сарай бигрәк матур, нақшы гаҗәп. Ләкин мине чакыруга нинди сәбәп? Кытфир газиз үзе кайда? Шунсы гаҗәп. Хатыны белән бергә ул да булсын иде. Бу сарайда ул бүләкнең ни эше бар? Бу сарайда барлык нәкыш сиңа охшар. Синең гыйшкың миңа шулай тәэсир кылар. Сине күрсәм, жан рәхәтем артыр инде. И Зөләйха, мине ирең сатып алды. Минем гадәт холкым аңа ошап калды. Ул бит мине кулдан угыллыкка алды. Мин атама ничек хаин булыйм инде? Яңа туган айга охшаш кашларың бар. Энҗеләргә охшаш синең тешләрең бар. Мишек җифар исе килгән сачларың бар. Үрергә үз кулым белән лаек инде. Кысып тоткан Зөләйха ул Йосыф кулын, йөзе янып тулган ай күк балкый нуры. Йосыф тели табарга кутылу юлын. Худавәндә, коткар үзен. Кызыл якут кебек синең яңакларың, яшь алмадан нәфисрәктер якләрең, бал шикәрдән татлырактыр иреннәрең, ике ирнең күңелем үртәп торыр инде. Зөләйхадан кулын алып Йосыф качты. Сарайдагы 7 ишек бәреп ачты. Исән мин котлыйм дип тизрәк чапты. Зөләйха да артыннан ук куар инде. Бәс Зөләйха Йосыфны тиз куып җитте. Куып җитеп итәгеннән ныклап тотты. Арт итәге Йосыфның йыртылып китте. Тыш капкадан ал артлы чыгарлар инде. Кытфир шунда тора икән. Моны күрде. Зөләйханың төсе тамам киткән иде. Сизенеп, газиз аларга сорау бирде. Ни булганын белергә ул теләр инде. Эй, Зөләйха, ая Йосыф, бу ни булды? Углан Йосыф миңа явыз тәкъдим кылды. Углан Йосыф, әйтче миңа, син ни кылдың? Вафасызлык эшләп, зур гөнаһлы булдың. Ата газиз, мин гаепсез, ул гөнаһлы. Хакыйкатьтә мин арумын, ул языклы. Бу угланны биегирем зинданга сал. Мине тыңлап, аны тыйып, туры юл ал. Аңа җәза тиеш. Ул бит безне рисвай кылды. Әдәпсезлек эшләмәсен башка инде. Ая Йосыф, хәзер белдем сүзең ялган. Ачыкланды, син икәнсең бузык кылган. Мин яптырам хәзер сине тоткын итеп, бүтән гомрең шул зинданда үтсен инде. Мısır җиренә Йәмәннән шымчы килде. Бик күп маллар китертеп ул ришват бирде. Икмәкче һәм шарапчыны ант иттерде. Агу бирегез Кытфирга дияр инде. Газиз Кытфир бу эшләрне белеп алды. Икмәкче һәм шарапчыны зиндан салды. Алар белән бергә шунда Йосыф булды. Тоткынлыкта кайгы хәсрәт чигәр инде. Ул шарапчы бу зинданда бер төш күрде. Төш юраучы, берәр кеше монда бармы?
Тугры Юсуф шарапчыга жауап бирде. Тышың сөйлә, әй шарапчы, үзем юрыйм. Әле менә ятка шундый бер төш күрдем. 3 тәлгәш пешкән йөземне сыга идем, кызыл алтын кәсәләргә куя идем. Берсен бирдем хөкемдарга, эчте инде. Икмәкче дә тышын сөйләп бирде. Кара Хикмәт, мин дә бер төш күрдем. Баш өстемә бик күп икмәк куйган идем. Аны хөкемдарга илтер булган идем. Кошлар килеп, икмәкләрне чукырым ди. Бу икәүнең тышын Юсуф юрап бирде. Шарапчыга юраганы яхшы иде. Я, икмәкче, ай-һай хәтәр синең эшең. Кыйтфир сине һич шиксез үтерер инде. Шуннан соңра 3 көн вакыт китте узып. Газиз Кыйтфир икмәкчене куйды асып, шарапчыга ирек бирде, зиндан ашып, шарапчылык дәрәҗәсен кире бирде. Унике ел ул зинданда Юсуф торды. Бик күп газап, кайгы, хәсрәт, ачлык күрде. Шулай да дугасы аның кабул булды. Вакыт җитеп, ул кытылу табар инде. Бер көн Кыйтфир газиз сәер бер төш күргән. Юраучылар сарайыма килсен минем. Аның хөкеме белән бик күп халык килгән. Мондый төшкә гаҗәпләнеп калган инде. Бүген төнлә 7 симез сыер күрдем. Һәр кайсының аркасына менеп йөрдем. Берсеннән берсенә шунда күчә тордым. Мондый төшкә гаҗәпләнеп калдым инде. Күрдем яна 7 сыер. Бар да ябык, бар да хәлсез, бар да беткән арыкланып. Ашыгудан булган алар шундый нәзик, симезләрен арыклары ашар инде. Юраучылар төшне юрый алмадылар. Аны ничек аңлатырга белмәделәр. Сире нинди икәнлекне сизмәделәр. Аптырашып, тыңлап торыр икән инде. Бу төшең ничек аңларга без белмибез. Сирнең нинди икәнлеген без сизмибез. Төшең бигрәк гаҗәп, бигрәк хайран. Ничек симезне ашасын ябык хайван? Моңа биек хөкемдарның ачуы килде. Нәкъ шул вакыт шарапчысы килеп керде. Сәҗдә кылып хөкемдарга ул баш иде. Рөхсәт сорап, шунда сүзен әйтер инде. Бер сүзем бар. Тыңла мине, Шаһҗан. Зинданда бар синең бер изге угылан. Хикмәт гыйлемен биргән аңа Тәңре Сүбхан. Бу төшеңне юраса, ул юрар инде. Шуннан Кыйтфир сакчыларын тиз йөгертте, тоткын Юсуфны каршысына китертте, аны түргә йомшак көрсигә утыртты, хөрмәт белән Юсуфка сүз кушар инде. Бүген төнлә бер гаҗәп төш зиһенем алды. Юраучылар юрый алмый гаҗиз калды. 7 симез сыер күрдем. 7 арык. Симезләрен арыклары ашадылар. И хөкемдар, нәкъ 7 ел иген уңа.
Түрлі нигъмәт, азык белән дөнья тула. Аннан соңра корылык һәм кытлык була. Нәкъ 7 ел зур авырлык булыр илгә. Аңлатып бир. Симез сыер нәрсә була? Арык сыер ничек аны ашый ала? 7 туклык елны икмәк җыеп куйсаң, 7 ачлык елны шуны ашап туйсаң, шул икмәкне ятка, читкә сатып байсаң, төшнең мәгънәсе менә шул була инде. Сыйфатларың синең бик мактаулы икән. Хикмәт гыйлмең шундый камил тулы икән. Зиндан сиңа һич тә лаек түгел икән. Әйт, Зөләйха, чын сүзеңне. Гаеп кемдә? Туры Йосыф тоткынлыктан азат булсын. Затлы кием, зур дәрәҗә, исем алсын. Дөньяда ул бийек шаһлар шаһы булсын. Мин гаепле, һич гаепсез Йосыф монда. Тугры Йосыф тоткынлыктан шулай чыкты. Каршыларга аны бөтен Мисыр халкы чапты. Алтын көмеш, инҗе мәрҗән җиргә сипте. Улуг кеше күрер өчен йөгерер имди. Шул вакытны Кытфир нәби вафат булды. Ул Йосыфка бар дәүләтен мирас кылды. Йосыф нәби таш киеп тәхеткә менде. Кояш кебек йөзеннән нур сипте имди. Шулай михнәт китеп, рәхәт көннәр килде. Йосыф Мисыр җирендә зур патша булды. Илаһ аңа зур мәмләкәт насыйп кылды. Бөтен эшен игелек белән эшләр имди. Игенчелек эшен үз өстенә алды. Ашлык иген бик күп игәргә боерды. Суктырмыйча аны кибәнгә өйдерде. Сугылганы амбарларга тулар имди. Мисырда 7 ел иген ишеле булды. Төрле ризык белән бөтен дөнья тулды. Аннан соңра 7 ел корылык булды. Каты эссе, коры һава торыр имди. Канган иледә кытлыкка дучар булды. Иген усалмады, сахра да корыды. Мондый кытлык начар, яман тәэсир кылды. Якуб нәби угланнарын дәшеп алды. Илебездә безнең хәйр һич калмады. Бу торлыкка һичбер чара табылмады. Я угланнар, Мисырга барыгыз инде. Анда ашлык сатып алу мөмкин икән. Падишаһы тугры, динле, мөмин икән. Йонылтыгыз, алтыныбыз беткән безнең. Газизенә әйтегез сез сәлам миннән. Он карындаш бу сәфәргә риза булды. Унысы да дөя менеп сәфәр кылды. Якуб нәби генә бармый, өйдә калды. Чөнки үзе авыру, үзе сукыр иде. Унөч көннән Мисырга җиттеләр алар. 10 диягә төяп алып килде товар. Мондагы ашлык баһасын белеп булар. Бер ай ятып,
bir qadaq un ала алмады. Тугры Юсуф тәхтендә утыра иде. Тәрәзәдән туганнарын күргән иде. Кардәшләре килгәнлеген белү белән дулкынланып, аңын җүә язды инде. Шул чак Юсуф айрым сарайны кордырды. Кардәшләрен шул сарайга чакырттырды. Кадер-хөрмәт белән кабул итте инде. Алар килеп бу сарайга керү белән, мәхәббәтен ул Юсуфның күрү белән, султанатын аның сизеп алу белән, унысы да башын җиргә урыр инде. Мусафирлар, күтәрегез башыгызны, турайыгыз һәм җыегыз аңыгызны. Аңлатыгыз сөйләп миңа хәлегезне, нигә мохтаҗ булдыгыз сез? Белик инде. Айя, газиз, хәлебезне син бел ачык. Интектирде тамам безне каты ачлык. Килдек монда сорарга без синнән ашлык. Атабыз күп сәлам әйтеп калды инде. Мохтаҗ булып килдек сезнең каршыгызга. Күп түгелдер алып килгән малыбыз да. Зур игелек, ярдәм кирәк сездән безгә. Юмартлыкка сез дөньяда мәшһүр инде. Ярый, бер түләүсез азык-төлек бирәм. Сезне затлы киемнәргә киендерәм. Бүләкләрмен башка бик күп әйбер белән. Тик бер сорауым бар хәзер сезгә инде. Димәк ки, сез ерак илдән мусафирлар. Сез барыгыз да 10 кардәш, таза ирләр. Бар идеме сезнең кече бер энегез? Булса, хәзер кайда нишлисең ул инде? Падишах, ничек белмәк кирәк аны? Ашады бит явыз бүре ул угланны. Инде оҗмах түрендәдер аның җаны, бу дөньядан күптән күчеп китте инде. Шулай дисез. Инде алтын табак алыйк. Ул шыңгылдап ни дияр бит, тыңлап карыйк. Ул ни дисә, шуңа һич шиксез инаныйк. Ризамы сез моңа? Риза. Юсуф буйрык бирде, табак китерделәр. Кызыл алтын таяк белән бер бәрделәр. Кудрәт белән телгә килгәнен күрделәр. Табак шыңлап, ялган дияр. Эй угланнар, инде ачык күрдегезме? Табак әйткәннәрне тыңлап тордыгызмы? Юсуфка ни кылганыгыз белдегезме? Гаеп кимдә? Гаеп бездә гаеп. Тәхетеннән төште Юсуф ачуланып, гайрәт белән тирә-якка күзен салып, бөтен сарай тетрәп китте калтыранып. Таза терәкләре авып төшәр инде. Сез Юсуфны ул вакытта алдагансыз. Бергә сайранга чыгарга өндәгәнсез. Шундан үтерергә уйлагансыз. Тик Яһүдә аны яклап калган инде. Сезнең берәр кулыгызны кистерермен, һәммәгезне муйныгыздан астырырмын. Барчагызны мин җәзалап үтерермен. Сез Юсуфка кылган җәбер өчен инде. Эй, падишах, кичер безне, кыл син азат. Атабыз хакына безгә кыл мәрхәмәт. Шәфкатьле бу, булай да күп кичтек газап. Сукырайды, ике күзе елап инде. Син Юсуфка шул кадәрлек шагалсың. Юсуф булсаң, нигә безне ят күрәсең? Әллә инде чынлап да Юсуф буламсың? Чыннан да, син безнең кардәш Юсуф ахры. Эй абыйлар, эй кардәшләр, сез белегез. Мин чыннан да Юсуф, сезнең кардәшегез. Мин шул Юсуф, Мисыр шаһы булам инде. Бу сүздән соң бар да җиргә авып төште. Таныга шаны Исакылдан тәмам шашты. Бәгырьләрен ярып бу хәбәр иреште. Мондый хәлгә
һәркем гаҗәпләнер инде. Атасының хәлен Йосыф сораштырды. Абыйлары былай дип җавап бирде. Йыглый, ике күзе күрмәс булды. Хәсрәт йортыннан бер кая чыкмас булды. Йосыф дисә, күзләреннән кан яшь агар. Аерылу уты белән бәгъре янар. Синең белән күрешергә хыял итәр. Кавышудан һич өметен өзмәс инде. Эй, кардәшләр, хөрмәт итәм атабызны. Мин юк итәр идем юкса барчагызны, төрмә итәр идем сезнең дөньягызны. Кардәшләре зур куркуга төшәр инде. Эй, кардәшләр, күтәрегез башыгызны. Кичерәм мин бөтен бузык эшегезне. Ашлык биреп мин кайтарам кире сезне. Атабызга миннән бүләк күлмәк имди. Кайгы хәсрәт аның бәгъренә үткән, канлы яшьтән күзе күрмәс булып беткән. Шушы изге күлмәк белән күзен сөртсә, күзе ачылыр, якты дөнья күрер имди. Күтәреп күрештеләр. Күзләреннән яшьләр түгеп йыгылаштылар. Һәммәсе дә аглар ырып иңрәштеләр. Моны күреп фәрештәләр йыгылар инде. Аннан Йосыф кардәшләрен киендерде. Бик күп алтын көмеш, ат һәм кашыр бирде. Атасына да килергә рөхсәт бирде. Күзе ачылгач, килсен миңа кунак булып. Алар кайтып, Якуб белән күрештеләр. Һәммәсе дә аның белән кабыштылар. Хаталарын сили-сили йыгылаштылар. Кичер безнең гөнаһларны. Кичер, ата. Йосыфны без синнән алда булган идек. Кол дип аны ерак җиргә саткан идек. Аның солтан икәнлеген барып күрдек. Бөтен Мисыр халкы аның кулы хәзер. Якуб сәүче угланнарын тыңлап торды. Улы Йосыф исәнлеген белеп калды. Күлмәк белән йөзен сөртеп бер җылады, күзе ачылып, якты дөнья күрде инде. Ey балалар, хатагызны ярлыкадым. Bütün günah işigizne гафу кылдым. Мыннан ары каты бәгырле булмагыз. Тату яшәп, рәхәтләр күрегез инде. Günler үтте, айлар узды. Йосыф нәби 30 яшьлек җегет булды. Кояш кебек йөзеннән нурлар сибелде. Күргән кеше күреп һич тә туймас иде. Гақлы камил, хикмәт гыйлмен яхшы белер. Дәгъвачылар дәгъва белән аңа килер. Бай ярлыга дөрес, гадел хөкем кылыр. Берәүгә дә җәбер җафа кылмас инде.
Зөлейха ise зағифләнде, күзе күрмәс, ашау-эчү киенүгә күңел бирмәс, бик картайды, ләкин Йосыф оны белмәс, ә Зөлейха һич оныта алмас иде. Йосыф йөргән юлга һаман килер иде, гомерен шунда үткәрергә теләр иде. Киче көндез шунда һаман йөрер иде. Гашыйклыктан бик нык газап чигәр инде. Тәңре шул чак Зөлейхага ярдәм итте. Өнен аның Йосыфка ул ишеттерде. Шул вакытта Зөлейханы Йосыф күрде, сукыр килеш юлда басып торыр инде. Йосыф шул чак таза атның башын тартты, якын килде, хәл сорашып аңар әйтте. Кем буласың? Миңа нинди эшең төште? Әйт теләгең, үти алсам мин үтәрмен. Ай-я, Йосыф, шаһы җиһан. Менә күр син, хәлем зәгыйф, күзем суқыр, яна белсин. Мисыр хакиме Китфирнең җефете мин. Шундый хәлдән бу хәлләргә төштем инде. Мин шулмын ки, сине сатып алган идем. Бөтен малым сиңа фида кылган идем. Синең гыйшкың белән хайран булган идем. Бүген менә бу хәлләргә төштем инде. Йосыф шул чак Зөлейханы бик кызганды. Аның мондый гыйшкына ул таңга калды. Зөлейханың сүзләренә ышанмады. Сынар өчен кабат сорау бирер инде. Я Зөлейха, кайда синең дан һәм малың, зифа буең, озын чәчең, хуп җамалың, тулган айдай балкып торган йөз нурларың, ничек итеп бу хәлләргә төштең инде? Әй Зөлейха, әгәр чынлап гашыйк булсаң, гыйшыклыкта нык тугрылык саклый алсаң, минем өчен һәммәсендә фида кылсаң, бу дәгъвага берәр дәлил кирәк була. Ай-я, Йосыф, инде якын кил яныма. Рәхим итеп, бу камчыңны бир кулыма. Гашык булсам, ул күрсәтер моны сиңа. Күрсәтмәсә, минем дәгъвам ялган булыр. Йосыф килеп, аңа үз камчысын сузды. Хатын камчыга үрде дә кире бирде. Камчыга ут кабынганын Йосыф күрде. Камчы янып, Йосыф кулын пешерер инде. Тугры Йосыф ул камчыны атып берде. Зөлейханың гашыйклыгын ачык белде. Һич калмады шиге, тугрылыгын күрде. Гаҗәпләнеп Зөлейхага карар инде. Ай-я, Йосыф, күрдеңме син? Аңладыңмы? Камчыга ут кабуга син таң калдыңмы? Кулыңны ут пешергәнгә инандыңмы? Ул ут мине һаман шулай кидерә инде. Шул ук сәгать янына Җәбраил килде. Кулы белән бер кат сыйпап дуга кылды. Зөлейха күзе ачылды, япь-яшь булды. Тулган айда йөзе янә балкыр инде. Зөлейханы Йосыф никах кылып алды. Зур мәҗлескә бик күп кунак чакырылды. Чакырылган олуг бәкләр бар да килде. Бик күп шатлык, сөенечләр булды инде. Аннан соңра ул икесе аулак калды. Зөлейханың саф икәнен Йосыф белде. Кулын тотып шунда аңа сорау бирде. Бу көнгәчә син ничек кыз калдың инде? Тәңре мине синең өчен саклап торды. Миңа охшаш пәри кызы килеп йөрде. Мин дип белеп, Китфир шуны кычар инде. Әй Зөлейха,
Хәтерлимсең теге көнне. Бозык эшкә өндәдең син анда мине. Андый эшне ул чак кылган булсак иде. Бу мұратқа җитмәс идек бүген имди. Әйе, Йосыф, мин җүләрне кичер инде. Йөземә син ул гаепне бәрмә инде. Буең сифа, үзең матур, сүзең татлы, сине күргәч, кемнең сабыры калсын инде? Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Болгар шагыйре Кол Галинең Кыйссаи Юсуф әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Инсценировка авторы язучы Рафаил Мустафин. Рольләрне башкардылар. Шагыйр, алып баручы Празат Исәнбәт, Бала Юсуф, Фирая Акбар, Өлкән Юсуф, Илдус Ахмәтҗан, Зөләйха, Алсу Гайнуллина, Якуб, Шәүкәт Биктимер, Кайтфир, Ирек Бахман, Дагир Малик, Рауил Шәрәфи, Теймус, Айдар Хафиз, Уги кыз, Рәмзия Закирҗан. Юсуфның абыйлары Рәсим Салах, Илдар Хайруллин, Нариман Гарифулла, Мансур Ибраһимов, Юнус Сафиулла. Каравушлар Дания Нурлы һәм артистка Мәсгуда Хайрулла. Музыка бизәлешендә Фуат Әбүбәкер җитәкчелегендәге инструменталь ансамбль катнашты. 1988 елда магнитофон тасмасына язылган бу радио тамаша эфир өчен тавыш операторы Асия Бикбау, режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.